Исәнмесез, без сезгә барабыз. Һәм Колшәриф буенча сәяхәтебезне дәвам итәбез. Хәтерләсәгез, узган чыгарылышта без уникаль контактлы зоопарк хакында сөйләгән идек. Бу юлысы авылның иң эре шәхси хуҗалыкларының берсе безне кунакка дәште. 100 баш сарык, куян, атлар, сыерлар Алар янында без дә булып кайттык. Шулай ук авылның аксакалы да безне кунакка чакырды. Инстаграмы булмаса да, тормыштан артта калмаган Нәгыймулла бабай үзенең иң зур серен чиште. Сезнең дә беләсегез киләме? Алайса киттек. Колшәриптә үзләренең хуҗалыкларын алып баручылар сирәк, әмма шундый үзенчәлекле фермерларның берсе, бердәнбер авылда атлар асраган, куяннар тоткан Азат абый Исмәгыйлев бүген безне үзенең янына кунакка чакырды. Азат абый, исәннәрмесез, хәерле көннәр. Менә безгә кызык, лаеклы ялга чыккач, ни өчен сез атлар асрарга, аларны үрчетергә булгансыз? Үзегезнең хуҗалык белән безне таныштырып китегез әле. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Таныштырып китәргә, әй, маллар күп тотабыз. Хәзер ялда инде пенсиядә вакыт күп. Шуңарга маллар тотарга хуҗалыклар, хуҗалык зур. Э, таныштырып китик. Әйдәгез. Рәхим итәбез алайса. Әйдәгез, рәхим итик. Бу сарай инде монда, бу сарайны инде эшләгән дәвердә үк салып куйган инде, бу шпалдан салган сарай, аннары инде тышын кирпечләр тышладык та, эчен штукатур иттек, шул. Болай печән куярга урын яхшы инде, машина куярга урын яхшы. Киң зур әйме? Киң зур әйе. Монда инде Футбол кыры кебек. Менә шул атлар тотабыз инде, атлар янына монда. Алар бик зур да үсми. Ну, акыллы атлар. Әле ничә баш атыгыз бар хәзерге көнгә? Җиде баш калды. Әйе, мин инде унавы өчесен алып киттеләр, сорадылар да инде. Атларны күңел өчен тотам, ди Азат абый. Яшьлек, балачак искә төшә. Авылда торып, ат асрамау килешмәс иде, дип сөйли авыл остасы. Ат янына чыксаң, тынычлап рәхәтләнеп китәсең инде шул. Әй, бер җан тынычлыгы. Алар йөгерәләр, уйныйлар. Әй, балалар килә, внуклар, внучкалар, аларга бик күңелле. Хәзер хәтта ат тоту да ниндидер бер экзотика, экзотикага әйләнеп бара, әйме, авыл җирендә. Ну, булдыра алсаң, нәрсә тотаң да йөри, иренмәсәң, тотып була. Ике баш сыер, унлап ат, сарыклар һәм куяннар. Кечкенә генә хуҗалыгында кош-кортка да, менә шундый хайваннарга да урын бар. Бу куяннарның токымын һәм исәбен Азат абый белмим ди. Әмма менә мин беләм, алар бик деликатес ит санала. Һәм балаларга өләшәм, күңел өчен тотам ди Азат абый әлеге куяннарны. Әйдәгез, якынрак карыйбыз. Хәзер мин куян баласын тотып карыйм. Бер айлык. О, тешләр әнисе. Юк, куркам икән мин. Или менә монсын можно. Ак. Да? Менә монсын. Без хәзер куян баласын тотып карыйбыз. Тешләргә дә мөмкиндер алар. Алар чыгамы урамга? Куян тешләми, нишләп куян тешләсен? Куян тешләми. Ой. Юк, куян тешләми. Ой. Куян. Карагыз. Ой, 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 ой. Тотарга кирәк, менә буйрак просто теге ату аяклары белән тырмарга мужиклар. Тырмыйлар аяклары белән. Ә болай? Монысына ничә ай? Боларга 2 ай тоже. Ана бер айлыклар тегендә бәләкәйләрен алды, 3 ай инде где-то. Менә 2 елмы аннан суясызмы менә күп? Куянны где-то юк инде ул тоткан юк. Куянны инде шул где-то бер 6 ай. Уже җитә. Җитлегә алар, әйме? Әйе, 6 айда җитлегә. Ничә килограммга хәтле үсәләр? 2 кило була инде. Бер ай? Монысына бер ай. Ой, бигрәк монысы йомшак. Болар әле әниләр ашыйлар, әниләреннән имәләр. Мәгзәлә Азат абыйның микрофонын тотып торыгыз әле. Әниләр имәләр. Ой, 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 ой. Бер айлык куян баласы. Теге кайсы берсе әнисе имдермәгән алар була да, аларны үзебез имезәбез инде суски белән. Катлаулырак. Катлаулырак, әйе. Традицион фото. Миңа 30 яшь, мин авыл баласы, әмма бәрәнне беренче тапкыр якыннан күрәм. Эзләре яман. Ярар, ишәтә. Звезда телевидения. Азат абый тумышы белән Колшәриптән. Лаеклы ялга чыккач, ике дә уйламыйча үз пай җирләренә була хуҗалыгын киңәйтә. Күңелгә рәхәт, бер шөгыль һәм аз булса да керем бирә ди ул. Болай инде основном шул үзебез Әзерлибез инде бу пай җирләре бар, аның аңарга шул Фатагим инде булыша, ул бирә. Э, основном шул балалар белән печәннәрен, кармаларын үзебез әзерлибез. Калам, калам яныңда мин мәңгегә. Без булырбыз гел бергә. Менә шундый авыл җанлыклы, хезмәтне яратучы кешеләр белән таныштырды безне бу авыл. Ә менә чираттагы герой барын да уздырды. Авылның бердәнбер сугыш ветераны безне кунакка дәште. Аңа, ышанасызмы, 102 яшь. Нәхимулла бабай Әлмәт районында иң өлкән бабайларның берсе һәм ул бердәнбер. Һәм аның озын гомер серен без бүген белергә дип килдек тә. Нәхимулла бабай, Сез мине ишетәсезме? Сезнең озын гомер серегез нәрсәдә? Ишетмим бит, колагым ишетми. Вакытында ашарга, эчәргә. Ә сере бик гади икән. Нәгъмулла бабай һәрвакыт режим белән яшәргә һәм ашарга тырышкан. Эшнең файдасы шул кадәр. Мин эшсез Бер минут та дип әйтергә даже ярый тора алмадым. Э, эшне дә ярата торган идем. Тышта йөрдем һәрвакыт эш эшләдем. Тормыш яры Нурлыгалимә белән алар сугыш чорында ук никахлашалар, бергә 60 елдан артык гомер кичерәләр. Эшеңне яратып эшләргә кирәк. Э, башлаган эшеңне э, Ахырына кадәр алып барып чыгарга кирәк. Тәмәке тартмаска, аракы эчмәскә, шулай гына озын гомерле буласың диләр, дөресме? Бу колак кара. Син тәмәке тарттыңмы, аракы эчтеңме ди? Яшь чагында булды, яшь чакта. Хәзер бик күптәннән белмим дә инде. Тәмәке дә тарттым. Менә шулай ди йөзьяшәр. Җыр күңелле булуның да гомер озынлыгына бәйле булуын белдерә ул. Тагын бер серне чиште әле, даруны читтә тотарга. Даруны да сирәк эчәм, бик сирәк. Даруны күп кулланырга яратмыйм. Нәгыймулла бабай районда иң өлкән кияүләрнең берсе әле ул. Моннан 5 ел элек үзенең балаларына ул ялгыз яшәмәс иде, миңа берәр карчык килеп минем белән яшәмәсме дип әле сорау да биргән булган. Дәрмән дә, дәрт тә бар шушы яшенә карамастан. Әфәрин. Озын гомер нәрсәдә дип әйтим, иң беренче үзе әйткәнчә эш. Гомергә эшләде. Менә шушы өйне дә үзе эшләде ул. Кеше чакырып нитмәде. Эш вакытында ашады, свежий. Мин нәрсә дип уйлыйм, кеше духовный яктан чиста булырга тиешле. Иң олысы менә шул. Әткәй безнең, без ишекне япкач, ул ишекне калдырмый төнгә, чыга, яңадан ача, Бисмиллаһи рахмани рахимны әйтеп, аннан соң гына йокларга ята әле. Ашыкмагыз, игелек кылыгыз, дип озатты безне йөзьяшәр. Тормыш матур, Кадерен белегез, дип телевизор караучыларга да киңәшен бирде. Менә шулай күркәм кешеләре белән Колшәрип авылын үзебез өчен өр-яңадан ачтык без. Бу авыл белән бүгенгә хушлашабыз, чөнки безне яңа танышулар, яңа кешеләр, яңа урыннар көтә. Без сезгә барабыз, әлегә сау булыгыз. Колагым өшеде, тизрәк бул. Менә шулай күркәм кешеләре белән матур... Төшердеңме? Ой, ура!